Көзілі күн елкізгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qarашып тапшыруында. Айқап шыға жер yüzін қалдырып нұрлы ізін, батырлықта бір егіт, матурлықта бір егіт, сен түгілме ол егіт, Фирдус сәлем. Біземізіз. Аңлауыша көзге көз қарашып тапшыруының шираттағы шығарылышын тәқдим етемін аның авторы һәм алып барушысы Зифа Нагаева. Қызу болашақ туған тіл толқындарына күйренгенсіз, біз башлаймыз. Кәйфләр нешік? Evet Allah şükür. Boy. Яқшы. Кеше гүрлеп, шаулап, шақсан енді бұл тапшыру байтақ аралық ұзап берге шекен шатналарға шыға, ләкин де ол біздің әрдайым шығарылышта, қабатлауларда бола, ләкин ол актуаль болашақ. Чөнки бик күп кенә шетіректі сұрауларға жауаплар бүгін алынacak. Шуңа мен кеше деп баздат итәм әйтергә, шын-шынында мен үзем булдым шәхсән. Кеше гүрләп шаулап концерт, беренче концерттың узды. Махсус бик яңа программа, бик каты эшләнгән, әзерләнгән программа, ул синең кино концерт дип игълан ителде. Ничек үзеңнең канагатсыңмы син концерттан соң? Ничек кайфләрең бу концерт ахырында? Ничек кайтып йоклап кителде? Мен бик критик кіші. Нендегені концертті менен нендегені уровеньде әйбет болмасын, мен бары іші концерттан. Шуңа көрә мен концертны һәр күнне тулысынча видеоларга яздырып барам, телефонларга, видеоларга, һәм көндә карыйм. Шуңа көрә, әгәр мен үземне теге биеккә куеп, әйбәт үтте, әйбәт үтмәгәндә дә әйбәт үтте дип берсәм, бу инде йолдыз җиренә керәдер дип уйлыйм. Шуңа көрә мен беләм бар концертта кайдыр артык әйтелгән, кайдыр әйтелмәгән, кайдыр әйбәт җырланган, кайдыр юк, кайдыр эмоцияны биреп торган, кайдыр юк. Менә шундай мен усаны беләм. Мен беләм артта музыкалар кемнәр елмайган, кемнәр юк, кайсы биюче хата ясаган, кайсы юк. И безнең һәр көнне собрание, һәр көнне әңгәмә корабыз. Шуңа күрә инде эшләнгән эшләр бар, ләкин хаталары да бар. Эшләнгән хаталар өстендә эшләнгән эшләр дә бар. Фирдус, бик күп сұраулар бар, шуңа күрә мин яудырып торам, син инде җавапларны тезеп торырсың. Без инде менә хәзер бер буякка, бер төяккә ярның төрле ярларына кагалырбыз, чөнки дә синең бер әйткән сүзеңнән икенче сорау чыгып торачак. Менә концертка барганчы мин сиңа күңелдә генә барлаган идем берникадәр сораулар. Концертны караганнан соң минем фикерләрем үзгәрде. Ул әйбәт якка үзгәрдеме, мәсәл якка? Ике якка да, әйбәт ягы да. Үзең әйтмешсең, мин дә мактыйм икән, мактыйм. Бу минем генә фикерем, бөтен телевизор караучыларыбызга катгый рәвештә әйтелгән дөрес дигән сүз түгел. Һәр кем лаек үзенең фикерен, үзенең күңеле аша үткәреп белгертергә, ләкин мин үзем ихтирам иткән кеше буларак, сине азмы күпме белгән кеше, кызыксынган кеше буларак, үземне мин синең инде бик каты мөкиббән социаль челтәрләрендә дә һәр даим язып бармасам да утырам. Менә ким ул Фирдус? Кашан барлыкка килде ул? Капыл килеп чыктым ул, акрын килдем ул бүгенге Фирдуска. Син булай дип әйткәнсең, Европа стиленнән туйганнан соң мин колхозник килеп чыктым дип. Каян бу фикер? Шын ул синең фикер? 12 ел мин мәдәни эртендә эшләдем. Шуңа күрә, бәлкем шу эшләүләр белән дә мин тамашачыны аңлый башлаганмындыр. Шуннан да без уже ясамалыктан туйдык. Туйды тамашачы ясамалыктан. Шуңа күрә, менә мин ничек бар, шулай бар. Мин үземнең иҗатыма ясалмалык кертмәдем. Европада кертмәдем, Азиядә кертмәдем. Менә ничек бар, шулай бар. Син менә ул карарга бит ничектер килгәнсең көннәрдән бер көнне туйды тамашачы монардан дигәндә генә шушы Фирдусны эшли башладыңмы? Әллә син гомумән үзең шундый булып тугансың, әкрен генә шундый булып килдеңме? Ну, кеше бит үзгәрә алмый ул. Кешенең эчке дөньясы ничек бар, шулай бардыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бу сәхнәгә мин калкып кына чыкмадым, тиз генә, резко гына, әкрен генә. Беренче җырларны яза башладым 9нчы класстан. Иң беренче клип төшергән мин 2005 елда. Ул җырга язмыштан үзем җырына минем бик күп өметем бар иде. Ләкин финанс мәсьәләләре булмау аркасында авылда яшәгәндә, теге тормыш сүргән вакытта ул минем ничектер күмелеп калды. Ләкин өмет яшәде. Шуңа күрә әкрен генә
Izleyim kaman vakitlerini sizmeyi Canım size münebbizden şıratırımın demey Izleyim kaman üstünümün izleyim Var olmayın erişim Ümittimin izleyim Uba! Синең эзләнүләр байтак кына булган, чөнки дә менә мин әйтәм, бу кешенең минем белән әгәр дә минем күңелгә якын икән идер, уртаклык булырга тиеш дип эзләгәндә чыкып таптым. Музыка педагогия училищесы минем дә иң беренчеләрдән алганы, син дә музыка педагогия училищесын укып, аннары азнакайда 4 ел эшләп, аларына вакыт нәрәм итмим, чөнки синдәге фикерләре миңа бик җиткерәсе килә тамашачыларыбызга. Аннары әле син автосервиста да эшләп алып, син әле бу темай, безнең темайны ясар өчен әле байтак кына тозашы яхшы килгәнсең, шулай бит. Һәм инде менә шушы алымнар, үзеңнең ысулларың, үзеңнең алымнарың, методика дибез бит инде менә бүгенге көнне син шундый темай. Гомумән синдә комплекслар бармы? Зифа Паварин инде комплекс мен бит наган тие зверь дигән штан без башын икшә. Кем сиңа зверь дип әйтте? Миңа Мукалат икән шул хәтлек гаепсез темайны. Юк инде, ну бар инде комплекслар ничек булмаса инде. Үзең сизәсеңме бардыр дип. Ну мин аны сиздертергә тырышмыйм инде дә. Син аны булырга тиештер инде ул һәр кешедә дип уйлыйсыңмы? Әллә ул синдә юкмы? Комплексмы? Әйе. Бар. Бармы? Бар. Ярый, анысы соңрак тагын мин сиңа сорау бирәмен. Син алдың юнәлеш, димәк, колхозчы булып килеп чыктың. Сиңа профессионал җырчылар бар. Шул Кимәлдәге җырчылар бар, үзешмәкәрләр, бар дәүләтчелек өчен күбрәк җырлаганнар. Үзгәреш җилендә дә син, джаз дигән җирдә син, минем җырны кирәкми, бозмагыз, мин джаз җырламыйм, чөнки дә малайдан кыз ясаган кебек була дигәнсең. Һәм син күбрәк үзеңне халык ягына якынаям дип, халык ягында дип калдырган кебек, колхозчы дигән әйберне син бу исем сиңа ни бирә? Ни ди дәрәҗәм ул синең өчен, мин колхозник дию. Ул халык белән бер агымдамын мин диюме ул? Ул нәрсә ул? Син нәрсәдән колхоз дип, мин бит инде колхоз дип. Мин үземне берничә тә профессионал дия алмыйм. Менә миндә алдан Мин үземне берничә тә специалист дия алмыйм, профессор дия алмыйм. Если мин колхоз баласы һәм үз кешем белән шушы колхоз мине күтәргәч, мин берничә тә үземне Юк, син бит сәхнәдә мин үземне берничә тә үзгәреш җиленә китә алмыйм. Үзгәреш җилдән башка да мин колхозчы дип горурланып әйтәсең. Менә мин авылда үстем, мин даяркы дип әйтә алмыйм бит үземдә. Менә шушы сүздән соң, менә күп яшьләр киләләр. Менә мин Фирус абый авылы баласы. Менә мин укыйм анда, менә минем хаялым бар сәхнәгә чыгарга. Ниләр эшләргә кирәк? Әтиләре, әниләре килә концерттан соң күп кенә сораулар туа. Мин әйтәм, мин аларга ниндидер бер этәргеш бирәм. Теге шәһәргә килгәч, югалып калмасыннар өчен. Димәк, колхоздан да зур сәхнәгә менеп була. Сөйәсеңме дип сорыйсың, синнән ишек сөймим мин. Күзләреңнең карашлары якты йолдызларга тиң. Сөйәм җаным, безнең сөйәм, сөю бар ул дөньяда. Жан-жаным син булмасаң, авыр миңа бу дөньяда. Бергәлә! Сөйәм Gayrı keşufa Жан-жаным син булмасаң, авыр миңа бу дөньяда. Син шулайда үзеңнең сәнгати күңелең белән, үзеңнең сәнгатьтәге булмышың белән яшьләрне бүгенге көне тәрбиялимен дип әйтә аласыңмы? Мин өлкәннәрне тәрбиялим. Менә шул ук, менә ул ханымның яшен белмим, менә кичә Марат Галимов җырлады, менә ул алдарга бирмәс. WhatsApp'ка да җибәрделәр. Ул инде Маратның гаилә дуслары була инде. Ул минем номерны сораган, настаивать итеп, бирәл дип, миңа WhatsApp'ка җибәрде. Ялгышмасам 55-60 яшендә ул ханым. Ул туганы белән озак еллар аралашмаган. Дошман. Һәм мин теге сез әйтәсез, анда "Утыргыз, кая бара?" дип, шулай итеп Казаннан әйтәм, "Алыгыз телефоннарыгызны, алыгыз әле телефоннарыгызны" дип теге резко генә әйтеп аттым. Теге ханым үзе кишле ханым бит. Ул сизмичә телефон алганда, "Мәтәм языгыз әле туганнарыгызга, яратам, гафу итегез" дип. Шушы ничә ел аралашмаган туганына язып бергән SMS. Менә бүгенге көндә алар никакта очрашып, менә аралашып яшиләр. Менә бер генә пример. Миңа язганнар бар яшьләр. Фирдус, здравствуйте, спасибо вам большое.
Урысча язган инде бер малай. После синең әнинең җырыннан соң я каждый день начал ездить в деревню әнинең хәлен белергә дигән. Менә андыйлар күп инде. Миңа җисәл тәрбия бит түгел, менә туганнар турында. Син аларга брат, туган, яқты күрше, якын күрше, сәнгатьтәге бийеклектән басып минем сәнгатем тәрбияли яшьләрне дип әйтә аласыңмы? Бөтен кылыкларың, сәхнәдәге үзең тотышларың, һәммәсендә исәп калганда сөйләгән сүзләреңне, ышкындырган әйберләреңне, бөтен әйтә торганнарыңны, менә син шуларның барысын да бер басмага салсаң, син шушы бийеклектән дә, мин уйлыйм, син якынаясың менә бу ысымыслар белән. Син шул бийеклектән дә әйтә аласың. Әйе, менә безнең яшь чакта, без яшьрәк вакытта, синең әниләр вакытында безнең патриотизм, октябрят, пионер булдык фәлән дигән менә темай методикасы белән тәрбияләнә торган әйбер. Бу менә туганлык мөнәсәбәтләре, социаль мөхит. Ә син менә биегрәк алымнарда мин тәрбияли дип әйтә аласыңмы? Мин патриот. Мин һәрвакытта тем үзегезнең туган туфрагы. Патриот инде Нурлатта флаг тотып чыккан ул сәхнәгә хәтта. Мин Казанда тотып чыктым флагны. Нинди флаг тотып чыккан? Нурлат флагын. Мин аны кирәк булса монда тотып чыгам. Мин күрмәйм үземнең туган ягым өчен флаг тотып җиргә. Нәрсә булса аны? Фирдус дөрес эшләйдер дип флаг тотып чыга башласак хәзер. Шәхсәннәр ник? Нәрсәсе хурлыгы барсың аның? Нигә үзеңнең туган җиреңне өчен флаг тотып чыгу нимени? Хурлыкмы ул? Мин шуны аңламыйм. Әле Алла теләсә икенче елга минем әле план бар. Татар милләтеннән тегелгән бер андый түбәтәй, шитек киеп, урамда тиеп җәрибез Алла теләсә аны бер-бердәй. Ансы менә булай дәргә кирәк. Ансы шуңа күрә аның без туган телен җырын җырлап тел барышында проблемалар чыккач, Бауман урамында без чыгып салкыннарыбызда туган телендә җырладык. Аның уяты юк, нәрсә барсың? Син халыкны элекке революционерлар заманындагы кебек үзеңнән әйдәп чакыручы, ниндидер бер карасаң гипноз ясый торган, икенче карасаң ниндидер психолог, менә мин кичә концертта күзәтеп утырдым, өченче карасаң экстрасенслар, ниндидер кылыклары да бар кебек. Син бит үзеңне читтән күрмисең, без карап, мин сиңа карыйм, кичә күргән Фирдус турында сөйлим, халык та шулай карап утыра. Әмма мин кичә халыкка карап хайран калып утырдым. Мин танымыйм халыкны. Алар бит син нәрсә эшләргә курсаң да шуны эшлиләр. Мин эшләмәдем, ләкин алар барысын да эшләделәр. Кул күтәр дисең күтәрәләр. Тыпырда дисең тыпырдайлар. Елмай дисәң авызыңны яп дисең берсенә япкандыр инде ул бахыр алдарак утырадыр. Күзеңне җом. Менә синдә нидер лидерлыкмы ул? Синең бу иң беренче артистлыгың алга киләме, әллә холык фигылең алга киләме? Менә бу белән эшләгәндә. Икесе дә бергә барадыр инде. Халык та бар монда, артистлык та бар. Менә әлеге сорау бирдегез бит. Бу сезнең тәрбия аласызмы дип. Сез онытмагыз. Менә бу телефоннар чыгып, хәзер интернетлар чыкканнан бирле безнең бит хәзер җиңе шүпшар карап, пишрак карап, җиңе комедия клубта җиңе шырдый барды сүгенүләр. Хотя мен үзем дә сүгенергә яратам инде, әйме. Аны хәзер тиге тыйынтыны карасаң, анда бит инде матнамат, аны бала да карый, ынга карый. Но без хәзер монда бит концертка чакырып, гел шәхси яктан ничек дип әйтим, җитди яктан тоже тәрбиялеген алмыйбыз. Безгә ничектер хәзер кирәк әзрәк шаярга да. Шул вакытта терттереп җитдилекне дә кыстырырга, аның икесен бергә ялап барырга тырышабыз. Чөнки әгәр без гел тиге мин патриот, давай әйдәк шулай итегез, булай итегез дип кенә яшәсәк, тамашачы килмәячәк. Синең концерт бара, Фирдус. Син ачып җибәрдең, концерт башланды. Теге нык яхшы концерт дип башын әйтәм дисәң, менә чынлап та үзем теләп шулай. Әйтәләр бит урыс телендә многообещающий начало диләр бит. Син килеп чыктың, кәч төннәр белән ак рубашкалар белән статны итеп куя беләсең син үзеңне син менә син үзең менә түгел, менә теге егетләрең белән бергә менә алай китереп текәп куя беләсең. Нигә? Шуннан соң арада теге быналай башлана. Парад. Шуның арасында теге малай булыгыз, тегеләй теге абзыйга бар, ана ир булсаң, кызыңа дисканы сатып ал. Фәлән абзый кая киттең? Шуннан дисең дә шунардан уянып бетелмисең, моны нәрсә өчен булды дисең, син тагын елатырлык итеп җырлый башлыйсың. Допустим, аш күзеңне искитмәле драма, аннары әнкәй турындагы җырлар, шул вакытта син җылап та аласың. Синнән алда халык үзе җылый. Синең күз яш чыкканчы шундый экстазга кертәсең. Аннан тагы тартып чыгарасың да, тагын теге мин колхозник дигән әйберне алга куясың. Менә моналай, менә микста утырган, менә моналай иттереп утырган оператор кирәк синең күңелеңне карар өчен концертта. Менә аш су кайный бит казанда, менә шушының кайсы топаш. Сез үзегезнең исегез киткән ахры минем концерт. Исе китте.
Менә Фирдус, менә мин оператор булсам, менә безнең операторыбыз мотор итеп безне төшерә. Әйе. Мин үзем өчен Фирдусны ихтирам ки, мин синең тавышыңа нык гашыйк кешемен. Тавыш синең җырларны минем тирәдәге минем дусларым да бик ярата. Мин синең бигрәк тә теге искитмәле мотор бейсең. Ул каян сәләт тумыштан гына ул. Әлләмәләр кыланасың менә. Син биегәндә бит бию карамыйм мин. Уфалла аяк ничек түзә икән. Уфалла кай менә инәң урынына, әнки урынына концерт кар. Шушы хәтле талант җырны бирәсең дә артыннан менә моны җырын әйтә монтаж. Икенче җырга хәтлек хәзер мин юк. Кына хәлдә җыр башланды. Менә күпчелек минем фикеремә килер. Син менә бер бөтен Фирдусны барыбер да шулай бирәсең. Аранжировкалар, егетләрең менә әле теге тере тавыш дип уйнап торган егетләрең шундый банда дисең бит инде. Менә әйтим әле шушыны. Шушы бандасына кадәр барып алып киләсең дә әнә шуннан соң берәр әйберне сөйләп куясың, я тегеләйтергә, я булайтырга. Димәк, син бер бөтен итеп үзеңне менә шуннан башка күз алдына китерәсең. Сәхнәдә син үзеңне менә Фирдус шулай булырга тиеш. Миңа күп кеше әйтә, ул тамада сәхнәдә. Килешәсеңме? Минем фикерем түгел. Мин сәхнәдә тамада да, җырчы да, психолог та, тәрбияче дә. Менә кичә бер егет, менә әйтегезме, ул миңа кереп утыра. Сәхнәдән бөтен халык алдында. Шу кызга дискыңны бир әле дип именнән килеп утыра. Но бит инде мин ират. Димәк, ират миңа шуны килеп, миннән килеп сүз әйткәч, мин анарга тоже әйттем иратча. Тотта сатып алып бир. Битте, монда бит мин анарга бит сүз әйтмәдем. Яхшы, аның әйткән сүзе үзе теләгәнчә, ләкин синең дә җавабың шулай булырга мөмкин. Урамда берәр тыкрыкта концерт бит дәвам итә. Юк, но бит ул бөтен халык алдында миңа шулай әйтте бит, миннән килде бит ул. Димәк, үзе шундый уйламыйча сүз әйткәч, мин дә анарга җавабым моторына күтәрдем. Мин аны чыгардым. Миңа ул акча кирәк түгел, ләкин мин аны чыгардым. Чыгардым да бөтен тамашачыга күрсәттем. Мин анарга дискны бирдем. Мин абыш әйткән дискны бирдем. И ул кемгә теләде, миннән бирергә, ул аны бирде. Син бокал белән кичә генә васка төштең, ишереп карарга. Теге амансын инде маневр булды. Анан бер апага ишеп карагыз менә, ишегез әле, ишеп карагыз әле дип әйтәм. Монсы программаның кайсы өлешенә керә икән? Бу инде минем бит программа дигән әйбер юк. Минем нахаду бара. Менә бу тамада дигән сүз нахаду бара. Анан минем бер әйбер. Әйе, миңа тамада дип әйтәләр. Син баштан тамада булып кара. Концерт кую 10 тапкыр, 100 тапкырга җиңелрәк тамада булырга караганда. Менә монда, менә бу залда ха утырса 100 кеше. 100 кешенең һәрберсе белән эшләү намного авыррак, син концерт куярга. Концертта син әйтмәсәң дә авторлар әйтеп җырлап та бара концерт. Монда телисеңме, теләмисеңме, шаярга да кирәк, аю булырга да кирәк, бүре булырга да кирәк, әтәч булырга да кирәк, монда җырларга да кирәк үзегезгә мәшләй. Ничек тамаданың нинди унижение бер барсың аның? Менә мин хәзер әле сине чак аңлап утырам. Димәк, син ике әйберне бергә китереп кушкансың. Югары сәнгать бу концерт. Менә синең эшләгән югары сәнгать никсең ул тамада, югары сәнгатькә керми ул. Менә мин шуны аңламыйм. Фирдус, син тамада булып эшлә. Мин 25 ел тамада. Вот, ничексең ул, ничек югары нигә кермисең ул? Алай булгач нигә безне министрлар, нигә безне президентлар янында алып барырга чакыралар, җырларга чакыралар? Димәк, без беребез бер югарыда түгел штули. Андыга китсек. Ул бит корпоратив дип атала. Кино концерт түгел. Но и чу корпоратив тоже на уровне үтә. Мотор үтә. Шул ук без аларны мотор итеп сөйләп чыгарабыз, мотор сүзләр әйтәбез, әни бәйрәмнәрендә шигырьләр сөйлибез, инвалид бәйрәмнәрендә мотор итеп шом психолог булабыз. Biz барабыз хайрия концертларына, анда тоже әллә җырларга, әллә килергә каршында инвалид бала утыра, халык утыра, син анда җырлыйсың, но җырлап кына булмый бит инде. Димәк, нәрсәдер каяндыр барып, сүздә юк. Тигел бер әйберне, эй Алла дип тә утырып кына булмый. Син күбрәк кем? Җырчымы? Син бик яхшы гармунчы да, син юморист да, син хәтта биюче дә. Менә тамадасында бит инде үзең теләп тә кушып торасың, шатланып утырасың алай дигәнгә. Менә үзгәрә дә китә ул шулай. Менә сәхнәдә дә карагыз әле нинди пай мальчик, рус телендә әйтсәк. Уй, Гөлбишлегә генә укыган, Ленин бабайның теге сурәте кебек кенә утыра әле. Менә шулардан кайсы күңелеңә бары якынрак? Әйдә шул тирәгә чыгып карыйм әле бу кызулыктан. Менә син кем? Күбрәк җырчымы син? Мин колхозник. Шунда барысы да керәме? Шунда керә. Һәрбер колхозник Тямай кебек булса, бездә бөтен колхоз алда булыр, һәм колхозлар таралмаганда булыр, бәлки барда флаг белән синең кебек йөрсә, бөтен председательләр. Сайрый минем сандугашым күңелдә калдырып, сайрай иркән синдә шулай йөрәгемне яндырып. Әйдә сандугаш, үтә сине белән, сиңне яласы. Миңа да
Üstlerimde Kimde şikayet var? Yine gitsin Ufa işimde Ул кино не өчен кирәк булган сырысы килә. Кино. Менә Зифа ханым чыннан да Татарстанда да, Башкортстанда да, Чувашиядә да, Удмуртиядә да чыннан да безнең әзрәк тел проблемасы аксый. Тел аксый. Һәм бүгенге көндә артистларыбыз күп, ләкин Рәсәй дөнья күләм буенча барыбер гастрольдә йөрүчеләр әз. Менә бу киноны без чыгардык, комедия килеш. Күп яшьләр кызыгып карый. Киләсе елга без әкият чыкмакчы булабыз балалар өчен. Әзрәк тик җыр ягыннан гына түгел, менә кичә әйтеп беттем бит инде. Безнең яшьләр татар концертларына да йөрсеннәр. Мин аптырап карап утырам, син берне сөйләгәндә мин параллель рәвештә икенчене уйларга мәҗбүрмен, вакытны жәлләп, син барлыктан файдаланып. Сине депутат итеп күрсәк, Мин депутат булган булсам, кем булыр идең? Жириновский булыр идеңме? Азрак охшаш, әллә башка төрле берәрсенә әйтеп тормыйм, монда исемлек күп. Жириновский булыр. Юк, менә күтәрү тел мәсьәләсе генә түгел, кирәкле актуаль мәсьәләләрне күтәрү. Актуаль мәсьәләләр күп инде. Менә без үскәндә әти битен талчыгы белән, билмәм, бер генә сылрый. Эләгәдерме? Эләгәй. Эләкмени сиңа эләкмәсә. Мин бик шугыйм бит инде. Әйме, но әти куйган эшне без эшлик. Әгәр безнең сарайда берәр әти кайткан вакытта берәр сарай чистартылмаган булса, берәр бүлмәсе, сарык бүлмәсеме, сыер бүлмәсеме чистартылмаган булса, әти наказание бирә, теңгүникә кадәр кар керергә. Все, хочешь, не хочешь, кар керисең, әйме. Укытучылар указка белән тотып жарая бит инде, безнең бердән хәзер балага сөйләтеп булмый бит. Безнең балалар, конечно, базык, әти әнисенә каршы дәшә, әти әнисенә кул күтәрә, яртысы зәңгәр, яртысы нәрсә ул бит бу. Адәм көлкесе бит. Балаларның тәрбиясенә йогынтың бармы? Күрәсеңме? Эшлисең. Гастроль арасында мәсәлән. Минем зур малай минем күз караштан курка. Әгәр мин нинди генә тиге достаточно. Бәлки ул куркудан гына түгелме? Физик яктан курку түгелме? Бардыр инде аннан да, ну без бит әтинең физик ягыннан да куркайык, күз карашыннан да куркайык, әти ашарыннан ашарга утырмыйк, но тәрбияле булырга тиеш. Димәк, нәрсәнәндер тәрбия алырга тиеш. Мин әтине шуңа күрә хөрмәттем. Чын ирад булырга тиеш. Хәзер бит инде ашымда үркелмәй, хәзер шипрәккә әйләнә башлады бит. Менә синең шынчыгында кызулык бар халыкта. Син башка җирдә кычкыра, син бөтен кычкыра торган сәхнәдә чыгарып бетерәсең, менә балага да ул хәтле кычкырып булмый. Гомумән син кайда тагын шулай үзеңнең кызулыгыңны чыгара аласың? Чыгарып кайда үзеңнең реализация дип әйтәбез рус телендә, менә шушы әйберне чыгара аласың син. Бармы синең шундый урының җыелган бөтен шушы хәдерле энергетиканы чыгарга? Мин балай гына кызмыйм. Син тиз кызы, менә сугышып китәргә мөмкинсеңме? Менә син яклашып киткән. Кунып төшәргә. Әйе. Ну, сугышкан суккарым юк, сирәк. Мин теге крәшкә йөргән, крәшкә дә йөрдем бит мин. Теге спортсмен дигәндәй, теге шабу белән дә мин шөгыльләнәм. Шуңа күрә мин гомеремдә бер тапкыр сугыштым кеше белән, бер егет белән, шуннан сүз бирдем. Мин битен кешегә сукмыйм. Сиздермейші, қуансыз қаплы Келіп жете, біргеліп, яшап қалайық Яшап қалайық, янып қалайық Бұл тұрмышта игіліклі іздер салайық Яшап қалайық, янып қалайық Бұл тұрмышта игіліклі іздер салайық Поддержите? Ойлар түгел Йыллар түгел Ғымыр йолын бар матур Түштер бізі Армаздауна Йүреклерге Жимеш болыр Келіп көрір Ғымыр кезі Яшап қалайық Янып қалайық Бұл тұрмышта игіліклі іздер салайық Менә синең шул хәбәрлек
кызыклы кешесең син. Синең күңел эштә йомшарганда йөзеңә чыга. Синең күңел эштән усалланганда шулай ук йөзеңә чыга. Әйбәт бит. Тиз генә. Шул хәтта сата йөзең, ә үзең белмисең, күрмисең шуны. Ана Сатсаң? кайбер вакыт шул хәтле көчле булып кыланасың. Күрәм, нык тырышасың, көчле икәнне күрсәтергә. Андый вакытта мин сиңа менә мондый сорауны бирер идем. Язлар килеп калын боз астында тыңлап, уйлап туймас матур моң ята. Синең күңел ябыкмы бөтенләй? Син тормышта да, сәхнәдә дә артистмы? Үзең булып син башка төрлеме, әллә син бөтенләй шушындый без белгән Фирдус гына? Мин уйлыйм, юк. Синең эштә бүтән төрле скафандрдагы Фирдустан тыш тагын бер Фирдус яши. Но бөтен кешегә дә анда ишек капка ачык түгел. Дөрес. Дөрес әйтәмме? Дөрес. Минем мәрхүм әтинең әйткән сүзе бар. Улым, Иракның йөрәгендә, Иракның эчендә ат йөрәге хатның сыр ятырга тиеш. Син аны беркемгә бирмәдең. Менә шуңа күрә минем бүгенге концертның уңышы ул бары тик әтигән идем. Минем бүгенге приколлар идем. Кичә бик матур әйттең. Минем бүгенге бөтен менә сөйләүләр, бөтен менә ниләр бары тик әтигән идем. Минем продюсерым юк. Минем режиссерым юк. Мин музыка училищесында укыдым укытучылыкка. Мин баянист, мин көйләр язам. Ләкин мин концертта да сөйлим, сүгенеп тә сөйлим мин, әле кичә генә нетмәдем. Менә мин никахлашкач, миңа ни диде. Улым, син бүген никахлашасың. Әгәр хатыныңа дусларың алдында берәрендә сүгенеп, начар сүз белән әйтсәң, анда теге инде анда хатын кызыкмы, Иракныкымы тик кушып шундый сүз белән әйтсәң, бөтен тирәктәге дусларың шулай дип әйтәчәк. Әгәр дә хатыныңа матурым, җаным чәчәгем дип әйтсәң, бөтенесе чәчәк дип әйтәчәк. Шуңа күрә иратлар хәзер бит ялкауланды, хатыннарына матур сүз әйтмиләр. Яратам дип әйтмиләр, чәчәк бирмиләр. Җылы ягына китеп барабыз әле. Син әйтәсеңме? Мин гел кычаклап торам хатынымны. Мин чынлап әйтәм, мин әйтәм. Минем хатынның нәрсәгә генә миңа ачуы килә, мин аны аңлыйм. Ул безнең йортта иң зур сорау, проблема минем өйдә булмау. Өйдә булсак, шуннан да без хатын белән талашкан юк. Теге мин инде генә кеше генә ират булсам да, аның кызган вакытында, ачуы килгән вакытта мин дәшмим, аны да витмим мин. Менә теге якта сорау биргән нөктәдә Резидәгә зур мәхәббәт, зур сөю белән өйләнде микән Фирдус? Мин анарга хөрмәт белән өйләндем. Акыл белән өйләндем. Нәрсә соң мәхәббәт? Нәрсә инде ул мәхәббәт? Менә нәрсә ул мәхәббәт? Мәхәббәт ул ниндидер феномен якынлаша, теге була бит теге стерва кызлар, ул стерва кызлар киресенчә мужикны үзенә тартып ала да, һәм мужик кеше шуннан да бызауга әйләнә, мингерәп йөри. Аннан чыгып китәргә кирәк. Ул тормышын бармый ул. Ул постельдә бара ул, әйбәт. Ләкин ул тормыш итәргә бармый. Тормыш итәр өчен акыллы, зихенне уңган, тәрбияле хатын кирәк. Ул минем эшләгәнне квадрлый. Чөнки ул бит минем белән шулай. Ул бит шулай минем белән гастрольдә йөри. Уларның белә нәрсә икән, авырлыгын белә уларның. Шуңа күрә ул көнләшми, бездә көнләш юк. Мине кызлар кәнәтенә исемләр язалар, видеолар җибәрәләр, яратам диләр, фотога төшкәндә кычаклыйлар, үбәләр, хатыннар дип тормыйлар. Ул ничек ышана, кайсысыдыр чын булу ихтимал дигән уй аңа кирип тә чыкты. Ул курка ул. Мин җаным нәрсәдән генә куркам. Син берәрсенә гашыйк булып, безне ташларсың дип инде. Машина әйләнеп китсә, инде теге акыл. Ләкин мин әтинең дивизия белән яшим. Мин гел әтинең дивизия белән яшим, кстати. Син бик матур сүз әйттең, мин аңа хөрмәтләп өйләндем. Бер вакытны хөрмәт үзенә хөрмәтле хатын булып торса, бер вакыт чынлап та сиңа шундый сөю килсә, башыңны югалтырлык. Резиданы бер шаратка шады да, мин мәтәм, бу минеке. Өйләнештек, миңа 2 малай бүләк итте, һәм ул минеке. Просто ул минеке. Менә монда кирде ул да, бетте. Шуңа күрә анда хөрмәте дә бар, анда ярату да бар, анда кадерләү дә бар, анда бар нәрсә дә бар. Димәк, син үзеңә ышанасың, хыянат сезнең гаиләне урап үтәчәк дип әйтә аласыңмы син бүгенге көндә?
Минем яктан мı хатын ягыннан? Ике яктан да. Ну хыянат кирмәсен, хыянат кирсә нәрсә була булар. Кирмәсен бит ул. Шуңа күрә Уфага хатынлап килдем бит, чтобы хыянат кирмәсен. Кызларың яшь чактагы хәзер карыйлар сиңа. Менә Фирдус кем булды диләр. Чыннан колхозник дип үзең генә әйтәсең инде аны, энекәш. Колхозник түгелсең инде син күптән хәзер биегрәк алырга кирәк. Кызлар киләме, чәчәкләр белән килгәннәре бармы? 5 ел йөреп ташлашканнарның бит җаны бит инде ничек дип әйтим, халадислар кебек булып тора Без торган. дусларка, Шулаймы? дуслар. Берсе истирада, мин әле киресенчә ярдәм да колы сүзгаладым һәм бүгенге көндә дә ярдәм итәм, бүгенге көндә дә поддерживать бер проблема булса һәм без дошман түгел. Аралашыйк, булган биткән, анардан битендә тегегә йөреп, теге аның булган, ул төрле, ул тарих ул. Ул тарих булып калсын. Син яхшы кияүме? Минме? Әй, Асын әби бойдан сырарга инде белмим, но нәрсә дип әйтәләрсең? Чыннан халык көтә. миңа начар дигәннәре юк инде дә, үземә дә. Әнә карагыз әле, бит икенче төрле аның йөзе хәзер. Юк, миңа начар дигәннәре юк. Бәлкем хатынның нәселе бардыр, ярым ашлар да бардыр. Чөнки мин бит туры сүзле, мин бит юл бирмим, мин беркемнән дә үземнең иемдә хуҗа булдырмыйм. Миңа килсәләр, кунак булалар, чәйшәләр дә, моторны әйтер балалар кычаклыйлар, үбәләр дә чыгып китәләр. Мин үземнең иемдә права иттереп утырмыйм. Берсен әбидән дә, бабайдан да. Шулаймы ни? Ничек, ну, Катгый рәвештә усалрак кияү димәк син. Юк, түгел. Юк, Мин кияү бик була кунакчыл бит кеше, но минем бабай кысылганы юк. Мин әйтсәм, әгәр минем хатын бу кысап әйтә дисәм, әби дә, бабай да анда мине түгел, хатына тизген әзрәк дога укытып алалар, шуңа күрә алар минем яклар. Бабай мине яраталар дип уйлыйм инде. Ышанып калыйк. Килен буларак Резидән инде киленди, әни. Иң беренче килен буларак баштан минем әни дә, апа да баштан әзрәк кабул итә алмадылар. Хатынны алып кайттым, хатын әле авырлый. Монда әни утырды, монда хатын, монда мин утырдым. Уртага куйдым Коръән китабы, ипи куйдым. Әни мәтә менә минем яраткан хатыным, хатын мәтә менә минем яраткан әнием. Давайте, нинди бер-берегезгә нинди ачуыгыз бар. Кызым, син шулай әйттеңме? Юк. Менә Коръән тотам, юк әйтмәдем. Әни, син шулай әйттеңме? Юк. Менә ипи тотам, Коръән тотам. Менә шулай әйттереп, алар шуннан алар якын айдылар. Бүгенге көндә алар бик нык бер-берсенә якын кешеләр, алар бергә Турциягә барып кайттылар, ял итәләр. Менә хәзер аңладым инде теге СМС яздырып утыручыларны. Менә бу ике Коръән белән ипи, әнә син шулай эшлисең. Менә шуңа күрә мин нәрсәгә әйтәм, мин сүзгә килеп чыгам. Минем концертымда минем баштан нинди үткән нәрсәләр бар, алар барысы да концертта. Минем уйлап чыгарган бер әйберем дә юк. Минем концертта мин уйлыйм инде. Мин биргә тырышам концерт түгел, әшин тормышны. Җыласыннар да, көлсеннәр дә, эшсеннәр дә, бийсеннәр дә, сүксеннәр дә, акырсыннар да, ул тормыш менә шулай барырга тиеш. Гел бер төрле мәхәббәт турында җырлап та, гел сикереп кенә булмый инде. Шуңа күрә югалган кешеләр эчендә бар монда, бер-берен рәнҗеткән кешеләр эчендә җырлар бар. Менә шуңа күрә бүгенге көндә минем хатын белән апаның арасы хәзер менә соңгы арада, соңгы 3-4 ел, 3 ел, наверное, бик каты аралашалар, кунакка йөриләр хәзер. Менә аларның аралашуы минем өчен зур бәхет. Чөнки һәрбер гаиләгә телим, чтобы иң беренче хатын белән әни арасы. Әгәр ират ул әни аркылы якына гына булса аерылачак, әгәр монда булса, монда болай булачак, әни рәнҗеш шуңа күрә, шундый нюанслар бик күп инде. Синең белән бик кызыклы. Менә җавапларың да бик кызыклы. Инде дә шундый сорау. Акча мәсьәләсе. Синдә нинди роль
Уйды һәм син бер матбугат битләрендә бер җирдә җаваплагансың, хәтта 1 миллион акча бирсәләр дә, кеше колхозының авылына җыр язмаячакмын заказга дип. Ничә аңларга? Гәрчә син заказ буенча халык теләгән җырларны җырлыйсың, заказ дигәне син җырлаган бер җыр халык күңеленең заказы кебек килеп чыга. Икесе ике төрле менә бу уйның. Яки син монда әйтәсең килдеме, мин туган ягымны сатмыйм, үз авылымны яратып җырлыйм. Нурлатны, әмма ләкин мин заказга җырлар язмыйм. Яки миңа акча күпме бирәбез дисәгез дә, миңа андый акча кирәкми заказлы. Менә мин ул ягым бик аңлап китмәдем. Мин үземнең иҗатымны сатмыйм дигән сүз бу. Син бер дә сатмыйсың иҗатыңны. Җырларыңны бер дә Юк, сатмадың. сатмыйм. Синең шулай куелган? Куелган. Мин иҗатымны сата алмыйм. Ни өчен? Ну, сата алмыйм инде, Син белмим. авторлык җәмгыятендә торасыңмы? Юк. Анда да юксың. Нидәме? Раудамы? Рауда бар, Син Яралар. җырлыйсың, җырларыңны җырлаталар. Шулай булгач, сатмагач та син үзеңнең димәк хокукларын бирәсең, алар сиңа кайтарып бирә торганнар. Әгәр дә син Юк, юк, юк. сатмасаң, Минем җырны җырласыннар, җырлыйлармы җырларыңны? җырлыйлар, җырласыннар. Кызлар Шул шапасы Юлия башка. Кшин минем гомерүтәне җырлый. Әйе. Алар белән ничек килешәсең, моны гүзәл белән нәрсә булыплар. Мин кирәк Син түгел. җырла җырлыйсың. Мин талашып биргән юк. Әгәр минем Менә сиңа анда әйтсәләр, теге җырың ошый, бу җырың ошый, алар да җырлый алар. җырласыннар, җыр бит ул яшәргә тиеш. Юк, йолдызлар җырласа. Ну, йолдыз җырласа бар, әйтсәң инде. Башка аранжировка язып Әйтеп кенә җырласа. калганга ризасыңмы? Ризаник, мин анардан акча алмыйм, менә ничек ул бит минем коллега. Мин менә кеше өчен ярдәм итәргә булса, минем җаным бирә. Мин анда әгәр бәнәхәккә кешене обижайтсалар, мин разводкага да барам. Менә проблема юк. Менә шундый дөреслекне шитәргән кеше инде. Шул дөреслекне эзләү аркасында бәлки мин башка яктан күп нәрсә югалтканмындыр да. Фирдус, кара әле, югалткан нарын күбрәкме, керемен күбрәкме бүгенге көнне? Халык әйтә инде, байыл инде бу хәзер маңаенда дип. Бөтенесе байысын. Җитәме тормышыңа? Син Җитә. әйткәнсең, бер концертта 2-3 миллион акча проект эшләргә кирәк дип. Кирәк, менә быел без 7 миллион керттек. 4 миллионга экран гына алдык. Кире ала аласыңмы керемен? Алу да алмады эш түгел бит. Юк, салган акчаңны кире алмасаң Юк. бит артабан үсеп булмый. Юк, но бит инде үсәр өчен хәзер мин алмыйм, утырмыйсың уйлап. Димәк, без баскычка басыпмы, безгә эшләргә кирәк. Безгә ул 7 миллион инде быел нигә күбрәк китте, без 4 миллионга экран алдык. Кино төшердек, безнең почти 1 миллионга кино гына басты. Костюмнары, фонограммасы, мин бер фонограмманы, Зифапа мин 4-5 кешедә яздырам. Ул минем бер фонограмма 100-150 меңгә чыгарга мөмкин. Бик яхшы, бик Һәм мин аранжировка язганда мин үзем утырам. әйе. Миңа менә барабан куш, миңа монда нәрсә куш, саксофон куш дип, менә шулай торып спорлашып, шунда утырабыз инде без. Мин җәй буе бөтен җәйемне багышлыйм студиягә. Җырларың бик искитәрлек, әлбәттә, шаярусыз, йөрәкне әллә кай җирләренә утап чыга торган гомер үтәләрең, менә бу бөгелә талың инде кичәгенә ул кушылып җырлаганнар да Яңа җыр менә тамаша менә шул вакытта үзегезне ябыгыз дип кычкырасы килде. Син алардан минем сине тыңлыйсы килде. Ул искитәрлек җыр. Менә шул хәтле шундый вакытларда сине тыңлыйсы килә, син бирмисең ирек. Менә шуңа күрә, Сәхнәдә. менә шушында кызыксынуда бит инде. Шуна да әйтәсең. Менә хәзер әйтәс кичә Камаевны тыңлый алмадым. Бүген әйбәтләп тыңлыйм әле дип, рәхәтләнеп тыңлыйсыз бүген. Менә ни Бөгелә талым. Әйтә җырлап алалым, әзгенә җыр. Бөгелә талым. Бөгелә кешеле җилләр искән сайын, üzülә үзәк, üzülә. Нинди менә бүгенге көнне реформалар эшләри, әгәр дә бүген сине мәдәният министры итеп куйсалар. Менә син күп әйбергә килешмәгәнеңне әйтәсең. Гомумән нинди үзгәрешләр кертер идең син? Клублар эшләми. Концертлар юк, мероприятие юк, чөнки финанс юк. Мин специалистлар куярым кружокларга, мәсәлән, төрле, аңладыгыз нәме? Клубларга. Элек ничектәге баянист бар, металлист бар, режиссер бар, клуб директоры, һәр бер зав клуб, үзе биюче, үзе җырчы, үзе илән җуа. Мин районнар арасында оештырырым төрле конкурслар, авыллардан җыеп, һәм аларны спонсор иттерим, кызыксындырырым. Һәрбер районда булырга тиеш студия. Кружоклар булырга тиеш, кызыксындыру булырга тиеш. Аның акчасы юк, финанс юк анда. Театр аксый бездә. Бер ансамбльләр юк бездә. Син үзеңне җитештердем дип уйлыйсыңмы менә бу яшында? Җитешкән шәхесмен дип әйтә аласыңмы? Мин шәхес түгел. Нишләп? Нишләп син үзеңне Юк, дәрәҗәгә мин төшерәсең? юк, әле мин әле андый дәрәҗәгә менмәдем әле. Шәхес кем ул синең өчен? Нинди булырга тиеш ул димәк? Шәхес ул бер тарихка кереп калган бер лидердыр дип уйлыйм инде.
Шәхес бит ул тарихка кергенче була кеше. Тарихка кергенче. Монсын әйтә алмыйм мин Зифа апа. Менә мин дөресен әйтәм, мин нәрсә беләлмим, мин беләлмим. Шәхес минем өчен бик зур нәрсә инде ул. Бик зур сүз ул. Сүз ул минем өчен зур сүз. Мине әле шәхес дип атарга белмим. Әле иртәдер. Җырларым дөрес инде. Бар минем җырларым, тарихка калган җырларым. Шул сандугачлар, гомер үтәләр. Әле мин Татарстанда берәр нәрсә культура ягыннан берәнди яңалык кертмичә, мин үземне шәхес дип атай алмыйм. Кайсы җирдә үзең буласың? Кем булмаган җирдә бармы шундый оя, почмак, урын, утыргыч, түр, өй? Кайда син Фирдус буласың? Чын. Үзем генә күреш. Мин бит одинокий булып. Минем күңелемне беркем аңламаячак. Һәм аңлашылды, үземне борчыган иң зур сорауларның берсе бу. Синең кайсы ягың сыйфатың этәреп алып бара, яхшы якка кайсы сыйфатыңны өнә бетмисең, мен комачаулый дип. Шул кайфтан тора ул минем. Менә минем тагын бер әйбер бар инде сиземле. Менә мин сизәм, ул кеше начар кеше ул. Минем волнага керә алмый ул. Комментарийлар вакытында калдырасы килми бит әле шундый сорауларны да Инстаграмыңда да бик катгый рәвештә кайбер вакыт җаваплар бирәсең, кайбер вакыт инде Сүгенеп тә күрсәтәм яндайм. төрлечә булып китә. Шуннан үзең тагын кире кайтып, кире язып та куясың. Аннан бер синең арбаңа утырып китәләр, бер каршы сүзләр дә азрак фикерләр бар шундыйларның. Гомумән дошманнарың бармы синең? Бар. Дошман битен кешеләр бар. Бар дип әйтәләсеңме? Яки инде азрак кына күңелеңнән киткән кешеләр, яки инде чын сүз, дошман сүзе бик куркынычрак сүз. Андыйлар бармы синең? Мин һәрбер комментарийны укыйм. И мен даже беләм специально бар җырчылар, которые тыныч кына ябык аккаунтка кереп, мине провоцировать итәләр. Бар специально шундый кешеләр провоцировать итәләр әйме. Прямо өйдә утырганда да. Мин бик эмоциональ кеше. Минем халыктан начар сүз ишетәсе килми. Чөнки минем үземнең күңелем начарлыкта түгел. Шул кадәрлек бай күңел, рухың көчле, сындыра торган түгел, бер нинди кайда да сөйләргә комментарийлар турында сүзләр, нидер читтән булган сиңа булган мөнәсәбәтләр, синең мин сәхнәдә аңлап өлгергәнсеңдерме, соклана торган сүземне шаяруларны артка куйгач әйттем, менә кирпегең белән чәчләреңнән аяк бармакларыңа кадәрле Аллаһ Тәгалә сиңа сәләт биргән, моң биргән. Шундый әниятеңә, туганнарыңа карата шундый күңел биргән, тормышка карата сөю биргән, халыкка карата җылылык биргән синдә. Аны сорап алып булмый халыктан. Һәм булмаган әйберне әллә нинди продюсерлар белән эшләп тә башка йолдызлар мин үпкәләтәсем килми, аны җәеп, аны тартып та булмый, сузып та булмый. Кызганыч тапшыру ахырына якынлашты. Әгәр дә Зифа Нагаева теге якта, бу якта Фирдус утырса, үзенә нинди сорау бирер иде икән Фирдус? Нинди сорау калды? Бирмәдең шуны Зифа апа дип. Сораулар күп инде. Эх, берәрсе калган булмасын дим. Чөнки менә кайткач утап тормасын. Калсын әле. Бәлки шулайдыр да. Калсын. Әле безнең очрашасылар алда. Күршәсләре алда. Әгәр монда бөтен сорауларны сузып салсак, кызык булмый. Минем дусларым арасында барысы да миннән 20-25 яшькә зуррак дуслар. Мин үземнең ровесниклар белән мин дус булган юк. Чөнки сезнең белән сөйләшү, аралашу, тормыш тәҗрибәсе алу рәхәт миңа. Миңа рәхәт. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт мине чакырганыгыз өчен. Мин чыннан да сезнең белән бүген якынрак таныштым. Мин беләм сезнең милләт җанны, шул халык өчен яшәгән кеше икәнегезне беләм. Мин сезнең турыда шулай күп беләм. Аллага шөкер, сез соң арада Татарстанга чыктыгыз. Арчаларга бардыгыз, без бит мен бит күреп торам. Сезнең халык не то что сагынган, кеткән. Рәхмәт бүген чакырганыгыз өчен Туган тел каналына бик зур рәхмәт. Шундый матур бу передача. Рәхмәт минем әти-әниемә. Мин уйлыйм инде әти безне мине карап горурланып ятадыр. Әнинең бүген минем 60 яшьлек юбилее. Иң тәмле җирен мин иң соңганга калдырган идем. Үзең үк әйтә башлап куя әле. Әнинең 60 яшьлек юбилее. Менә колхозник. Нинди генә үрләргә менсәм дә мин бары колхозник. Әнине мин яратам, без яратабыз әнине, без иш туган, апа мин энекәш. Без әни өчен талашабыз. Сүзгә сүз киләбез. Әни бүген миңа кунакка бара, юк миңа кунакка бара.
Менә шулай әйбәт бәхәсләшү булсын һәрберегезнең гаиләсендә. Рәхмәт сиңа, әни. Бүләк иттең әнием кул яулы. Min bulurman balam yanыңda. Gömür yolun yanıyım ütse de bir. Kol yavlagan boldu koyunamda. Ben keşikken kol yavla kakarı. Göz yaşlarım dolgan şagımda. Фирдусының киләчәгенә нинди теләктә каласың? Үземнең киләчәгемә шәхси яктан инде балаларым исән сау булсын, киләчәктә кызлар булсын. Һәрберебезнең өебездә шир булмасын, төрмә булмасын, ятимлек булмасын, ялгызлык булмасын, илебездә сугыш булмасын. Шуны телим. Һәм үзем иҗатыма килгәндә яңадан яңа җырлар булсын. Иң тәмле, иң татлы секундларын ахырына калдырдык дип әйткәнем, алдан әйттем. Бик зур рәхмәт әйтәс килә Галия ханма. 1000-1 100-1 туа торган җигет үстергән өчен. Үстергән генә түгел, шундый матур тәрбия биргән өчен. Халык күңелен давалап, халык күңеленә сусаганда су, назлар өчен җил була торган улыгызның кайгы хәсрәтен күрмәгез. Бәхетле, матур иҗат уңышларына сөенеп яшәгез. Юбилейгыз белән туган телләр исеменнән Фирдусны яраткан тамашачылар, телевизор караучылар исеменнән кайнар тәбриклибез. Шәхсән үземнең исемнән дә. Фирдус, синең белән хушлашып, әйтер теләкләр күптән күп, ләкин кыскача гына әйткәндә, үзең генә салган юлдан барасың. Үзеңнең генә чәчкән орлыкларың үсентеләр булып чыга. Урып җыя торган чаклары җитәр. Әйе, урып җыйган вакытта өлгермәстән булмасын. Җимешләрен җыйган вакытта пешмәс чагы булмасын. Гел алга булсын, гел ямле булсын барыр юлларың. Тышта язгы җилләр дуласын. Туган телдә Фирдус җырласын. Һәрбер күңел безнең шундый матур сөйләшеп утырулардан соң, шулай да барбыр тормыш матур дип уйласын. Күзгә күз карашып, тапшыруы ахырына якынлашты. Киләсе күршеләргә кадәр.